Лиллахи раббил аламин. Вассалату вассаламу аля расулихи Мухаммад ва аля алихи ва асхабихи аҗмаин. Аллаһ субхану ва тааля һәрбер эшләгән адымнарыгызны кабул итеп, кыямәт көнне мизанда авыр булып торса иде һәм әлбәттә җәннәткә беренчеләрдән керергә сәбәп булып торса иде, иншааллаһ. Аллаһ субхану ва тааля безгә карата, кардәшләрем, мәрхәмәтлек аша араны төзи. Ашу белән түгел баштан. Без бит инде кайбер чакларда безгә бала тыңламаса, без шул шунда ук ачу белән итә башлыйбыз. Аллаһ субхану ва тааля безгә карата беренче мәрхәмәтлек белән араны төзи. Һәм менә бу дөньяда кайбер чакларда без кайбер кешеләргә мураҗаат итеп сорыйбыз, әйдә, абзый, моны булыш әле эшләргә, тегене булыш әле эшләргә. Ул мөмкин әйтергә юк дип, ул ишекне ачмаска мөмкин. Ләкин Аллаһ субхану ва тааля безгә ишекләрне үзе ачучы. Һәм шул ишекләрдән ишекләр, ишекләр арасында ул аның мәрхәмәтлеге һәм ризык ишекләре. Һәм Аллаһ субхану ва тааля Коръән Кәримдә әйтә: Әгъузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Ма яфтахиллаху линнаси мин рахматин фала мумсика лаха. Аллаһ кешеләргә ачкан рәхмәтен беркем дә тотып кала алмас. Фатир сүрәсе 2 аят. Әгәр дә безгә бер нәрсә язган икән, кеше терәк булып торса, мәсәлән, безнең дошман ниндидер кеше, һәм безгә аны биргә теләмәсә, Нинди генә сәбәп алмасын, әгәр дә безгә язган икән ул, Аллаһ Тәгалә әйтә, "Фәлә мумсика ләһа", беркем дә, бер нәрсә дә аны тотып кала алмас. Шул яктан без иман китергән кешеләр без, без бик тыныч. Шуңа күрә сиңа язган икән, ул сиңа була. Бу 100% кардәшләрем. Без уйласак та, уйламасак та, Теләмәсәк тә, теләсәк тә, берәр нәрсә язган икән, барыбер безнеке булачак. Икенче яктан, бер нәрсә тотынып, тотынып яшәсәң, бу миңа булсын, булсын дип, сиңа язмаган булса, ул сиңа булмый. Хәт теләсәң нишлә. Сәбәп кылырга кирәк, әлбәттә. Тырышырга кирәк. Бу дөнья өчен, ахирәт өчен дә. Ләкин ахыргы нәтиҗә Аллаһ кулында. Шуңа күрә йөрәкләребез тыныч булырга тиеш. Насыйп булса, Нинди генә дошман булмасын, нинди генә кеше булмасын, нинди генә безгә терәк куймасын, барыбер сиңа язганын ул синеке булачак. Хатын эзләгәндә микән, эш эзләгәндә микән, яхшы зарплата эш эзләгәндә микән, һәм башка-башка төрле бездә тормышта юлларын. Пәйгамбер Мухаммад саллаллаху алейһи әйтә: "Ва'лам анна ал-уммата лау иҗтамаат ала ан янфa'ука би шай'ин лам янфa'ука илла би шай'ин кад катаба Аллаху лак." Бел, әгәр бөтен кешеләр сиңа файда китерәбез дип җыелсалар, Аллаһ язмыйча файда китермәсә, китерә алмаслар. Һәм икенче яктан, «Валау иҗтамаат аля ан ядуррука фи шай'ин лам ядуррука илла би шай'ин кад катаба Аллаһу лак». Әгәр дә бөтен кешеләр җыенып сиңа зарар китерәбез дисәләр, бөтенесе җыелса да, Аллаһ язганнан күбрәк сиңа зыян китермәсләр. Ә инде ул зыян язмаган булса, ул бөтенләй сиңа, әлбәттә, килмәс. Шуңа, шуңа күрә тәвәккәллек, фәтәвәккәл аля хәйй ләзи ла ямут. Бер кайчан үлми торганга тәвәккәллек кыл. Ягъни Аллаһ субхану ва таалагә. Һәм бер галимгә шундый сорау бирделәр, син ни өчен тыныч дигәч, ул шундый сүзләр әйтте, шулай җавап бирде. Син ни өчен тыныч дигәч, Ул шундый җавап кайтарды. Мин ди, ризыгымны беркем ала алмаганын белгәч, моны аңлагач ди, тынычландым. Шуңа күрә, кардәшләрем, безнең ризыгыбызны, безгә язган хатынны, безгә язган балаларны, безгә язган малны, безгә язган эшне, безгә язган өйне, безгә язган машинаны, безгә язган дәрәҗәне бер кеше дә ала алмас. Беркайчан да. Сиңа ул, чөнки, чөнки ул безгә язылган, башка кешегә түгел. Бу кагыйдә, кардәшләрем. Икенче ишек. Икенче ишек, кардәшләрем, бу бәхетнең шулай ук зур өлешен алып тора. Әлбәттә, тынычлык бәхетнең зур өлешен алып тора. Ләкин бу шулай ук бәхетнең өлешен алып тора, ул бәрәкәт дигән нәрсә. Аны рус теленә тәрҗемә итеп булмый да бер сүз белән. Берничә сүз белән әйтсәң дә, барыбер кала, кала әле ул. Аңлат, аңлап бетереп, аңлатып бетереп булмый аны. Әгәр дә кеше аңламаса. Бәрәкәт ул кайчан синдә ниндидер әйбер бар һәм ул әйбердән ул беренчедән күп була, күп сизелә, күп шикелле дип сизелә. Икенчедән, син генә түгел, башкалар да анардан файда күрәләр. Мәсәлән, синдә машина, шул машинаны, машинадан син файда күрәсең. Ләкин шул ук рәвештә машинаны кулланып, абзыйга булышасың, күршегә булышасың, хатыны йөртәсең, балаңа булышасың, һәм ул машина тузмый. Менә ул бәрәкәт. Бәрәкәтле балалар булырга мөмкин. Намаз укыйлар вакытында хөрмәтлиләр, икенче яктан бәрәкәтсез дә булырга мөмкин. Алла сакласын, начар юлларга китерергә мөмкин, хөрмәтсезлек күрсәтергә мөмкин. Шуңа күрә бәрәкәт дигән нәрсә, кардәшләрем, ул безнең тормышыбызда балалар белән дә, хатын белән дә, ирең белән дә, гаилә белән дә, эшеңдә дә, машинаң белән, малың белән бәрәкәт булса, без бәхеткә якынрак булабыз. Иншалла. Ләкин монда ике шарт. Нинди? Аллаһ Тәгалә Коръән Кәримдә әйтә: "Валау анна ахлал кура аману ваттакау лафатахна алейхим баракатин минас самаи вал ард". Авыл әһелләре иман китереп, беренче шарт иман. Тәкъвалардан булса иде, Беренче иман, икенче тәкъвалык, кардәшләрем. Хакыйкатьтә без алар өчен күк һәм җир бәрәкәтен ачыр идек. Менә бу безгә дә кагылышлы, җәмгыятебезгә дә кагылышлы. Әгәр дә безнең җәмгыятьтә бәрәкәт булуын телибез икән, шулай һәрбер кеше иман китерергә тиеш һәм тәкъвалык белән эш эшләргә тиеш. Ягъни тәкъвалык нәрсә ул? Шул вакытта кайчан тырыша кеше Аллаһның ачуыннан һәм газабыннан ерак булырга. Менә ул тәкъвалык сыйфатның чыгуы, кардәшләрем. Ләкин без беләбез инде, Аллаһ Тәгалә Коръән Кәримдә алар турында әйтә, ә бит бар бит кешеләр, кемдә иман юк, ләкин яшиләр бит. Маллары да бар, балалары да бар, тегесе дә бар, монысы да бар. Аллаһ Тәгалә Коръән Кәримдә әйтә: "Аузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Фәләмма насу ма зуккиру бихи." Искә төшергәнне оныткач, Коръәнне оныткач, динне оныткач, нишләтә Аллаһ Тәгалә аларны? Аударамы, бетерәме, юкка чыгарамы? Юк. Ла ла фатахна алейхим абваба кулли шәй. Без аларга бөтен нәрсәгә ишекләрне ачабыз ди. Чөнки алар бу дөньяны сатып алдылар. Аллаһ Тәгалә бирә инде. Пожалуйста, алыгыз. Ләкин хәтта иза фариху бима уту ахазнахум багтатан фа иза хум мублисун. Бирелгәнгә шатлангач, Без аларны көтмәгәндә тотып алдык һәм алар өметсезлеккә төштеләр. Әл-Ан'ам сүрәсе 44-нче аят. Шуңа күрә бер галим матур сүзләр әйтә. Уйлагыз ди. Карагыз, Аллаһ биргән ул нигъмәтме сиңа, яисә ул сиңа явызлыкмы? Ә каян беләбез? Дәвам итә. Бирелгән нәрсәгә карамагыз ди, сезгә бирелгән нәрсәгә ничек кулландыгыз, шуңа карагыз ди. Шуңа күрә әгәр дә Аллаһ биргән нигъмәтне изгелеккә кулланабыз, димәк бу яхшы байлык яисә яхшы нигъмәт булсын ди. Ләкин әгәр дә Аллаһ биргән нигъмәтне гөнаһта кулланабыз, димәк бу безнең өчен явызлык. Бу начар нәрсә, кардәшләрем. Шуңа күрә нәтиҗәгә карап, Аллаһ биргән нигъмәтнең без дәрәҗәсен беләбез. Һәм телләргә кайтканда инде Аллаһ Тәгалә Коръән Кәримдә әйтә: "Фала ту'җибука амвалухум ва ла ауладухум, иннама юриду Аллаһу лию'аззибахум бима фил хаяти дуня ва тазһака анфусухум ва хум кафирун". Аларның балалары ди, әнә теге иман китермәгән, диннән ерак булган маллары сине гаҗәпләндермәсен ди. Гаҗәпләндермәсен. Ни өчен? Ул җаннары белән имансыз булып аерылышсыннар өчен аларга Аллаһ бу дөньяда балалары һәм маллары белән җәза бирергә тели. Әт-Тәүбә сүрәсе 55 аят. Аллаһ бирүен бирә. Бөтен нәрсә өчен ишекләр ача. Ләкин бәрәкәте булмый. Бәрәкәте юк. Бала үскәндә сорау бирә башлый. Ә мин нәрсәгә әтиемне хөрмәтләргә тиеш? Һәм бердән бер көнне сугыша әтисе белән. Бу бәрәкәтсез бала. Әнисе белән әрләшә, сүгенә әнисенә. Бу бәрәкәтсез бала. Малын, малын рәхәтен күрми. Мал күп бугай, ә барыбер җитми. Барыбер җитми. Бәрәкәте юк. Шуңа күрә, кардәшләрем, булсын, күп тә булсын, күпме булмасын, бәрәкәте белән булсын. Шуңа күрә Аллаһтан бәрәкәт сорарга кирәк. Балаларыбызда, гаиләләребездә, эшләребездә, җәмгыятебездә бәрәкәт булса, кардәшләрем, якынаябыз, Алла бирсә, бәхеткә. Өченче ишек, шуны турында әйтәсем килә һәм Алла бирсә, тәмамлыйбыз әкренләп. Бу иң зур нигъмәт инде дип уйлыйм. Иң зур нигъмәт. Чөнки әйткәнем бар, әгәр дә кеше бөтенесе булса, ләкин иманы булмаса, кардәшләрем, бу дөньяда рәхәтләнә бәлки, рәхәт тә булмачак, булмас анарга. Анары мәңгелек азап та булачак. Кеше инвалид булырга мөмкин, аяклары, куллары булмаска мөмкин, ләкин Аллаһ аны танып яшәсә, бу дөньяда гына авыррак була, Аннары мәңгелек тә рәхәттә була. Бу булса да, кардәшем, ишек ислам диненә ишек. Ислам диненә ишек. Һәм Аллаһ субхану ва тааля гомумән бөтен ысулларда кешегә ихтияр хакын бирде. Кеше үзе сайлый кайсы якка барырга. Теләми икән, Аллаһ Тәгалә ул ишекне ачмый, ләкин тели икән, Аллаһ ул ишекне ача. Шуңа күрә әгәр дә сез ислам диненә килгән кешеләргә сорау бирсәгез, балачактан түгел, башка диннән булсынмы, атеизмнан килгән кешеләр булсынмы, Сорау биргәндә, ничек син дингә килде дигәч, аның иң төп асылы ул ихлас күңелдән хакны тапмакчы иде. Аның ниятендә хак табылырга иде һәм Аллаһ Тәгалә хак, хак бирде. Әгәр дә кеше теләми икән, пожалуйста, син бит үзең сайладың. Ихтияр хакын Аллаһ Тәгалә алмый, ул сиңа бирде. Телисең икән, хакка киләсең, теләмисең, пожалуйста, ничек телисең, шулай яшә. Ләкин үзең үзеңне гаепләрсең. Аллаһ Тәгалә Коръән кәримдә әйтә: "Аузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Фама юридиллаһ аяһдия яшрах садраху лил ислам." Кемгә Аллаһ тели туры юл, аны күкрәген ислам өчен ача. Аль-Ан'ам сүрәсе 125 аят. Ма юридиллаху бихи хайран юфаккиху фиддин. Кемгә Аллаһ игелек тели икән, аңа динне дөрес аңлавын бирә, кардәшләрем. Шуңа күрә Аллаһ субхана ва тәгалә, кардәшем, онытмыйк, безгә ишекләрне ачу. Соң кешеләрдән түгел, Аллаһыдан сорыйк. Авырлык килде икән, Аллаһыдан сорыйк. Җиңеллек килде икән, Аллаһыдан сорыйк. Үзебез өчен сорыйк, кардәшләребез өчен сорыйк. Җәмгыятебез өчен сорыйк, балаларыбыз өчен сорыйк, бөтен кешеләр өчен сорыйк. Чөнки әгәр дә бөтенебез иман китереп, тәкъвалык белән яшәсәк, бәрәкәт безгә генә түгел, җәмгыятебездә дә сеңә. Аллаһ Тәгалә һәрберебезгә дә, кардәшләрем, шул ишекләрне ачып, Аллаһ ярдәме белән яшәргә насыйп әйләсә иде.